9 октябрь минем өчен иң бәхетле, иң шатлыклы көн. Чөнки нәкъ бу көнне минем өчен җир йөзендә иң кадерле, газиз, бердән-бер яраткан кешем, тормыш иптәшем Луиза Булат кызы Шарафутдинова шатлык сөенечләр белән тулып чәчәк аткан бәхетле мизгелен, яшьлек бәйрәмен 30 яшен билгели. Минем кадерлем 1989 елның ямьле октябрь аенда Элиза һәм Булат Гыйлметдиновларның тату гаиләсендә беренче мәхәббәт җимешләре булып дөньяга аваз сала. Сөеклем, сылу кыз булып үскәч, язмыш үзе безне очраштырды. Бер күрүдән гашыйк булып, саф хисләр, якты уйлар һәм әлбәттә дөрләп янган йөрәк тибешендә яралган мәхәббәтебез 2013 елның гыйнвар ае безнең язмышларны уртак юлга салды. 2015 елда көтеп алган мәхәббәт җимешебез, кызыбыз, гүзәлебез, гаиләбезгә әйтеп бетерә алмаслык шатлык, куаныч, бәхет алып килде. Бүгенге көндә кызыбызга карап юанабыз, аның уңышларын күреп, ихлас сөенәбез. Яңа йорт тергезеп, матур итеп яшибез. Аллага шөкер, бәхетебез түгәрәк дибез. Кадерлебезнең кулыннан килмәгән эше юк. Нәрсәгә генә тотынса да, төгәл итеп, җиренә җиткереп башкара ул һәр эшне. Уңган да, тырыш да, җаваплы да безнең кадерле кешебез. Шуңа да без аны яратабыз, хөрмәт һәм ихтирам итәбез, аның белән горурланабыз. Һәм шушы матур бәйрәм көнендә, сөеклем, без сиңа саулык, таң нурыдай якты көннәр, бәхетле, озын гомер, җаваплы эшеңдә зур-зур уңышлар телибез. Шулай гомер буе әлегедәй бер-беребезне яратып, иңгә-иң терәп, бәхетле һәм тату булып, бер-беребезнең йөрәк җылысын тоеп, бер-беребезгә терә һәм кирәк булып, кызыбызны, әти-әниләребезне, туганнарны, дусларны сөендереп яшәргә язсын иде безгә. Һавадан йолдыз, алтын таулар бүләк итәлмим сиңа. Сине бәхетле итә алсам, бары шул җитә миңа. Яхшы ана да син, яхшы хатын да, без бәхетле җирдә син барга, фәрештәләр кунсын иңнәреңә, туган көнең белән котларга. Синнән күчкән яктылыктан нур сибә тирә-юньгә, кайгы хәсрәт күрми генә, яшик шулай бергә. Ак бәхетләр сиңа юлдаш булсын, үткән чакта гомер юлларын, онытма син, авыр минутларда сине аңлар кеше, мин барын. Иң изге теләкләр белән сине өзелеп яратучы тормыш иптәшең Ринат һәм кызың Гүзәл. Хөрмәтле Луиза Булат кызы, 30 яшь әле гомернең башы гына. Алда әле күпме ачышлар, казанышлар, күпме шатлыклы һәм бәхетле мизгелләр. Шуларның барысында тату, күркәм гаиләгез белән исәнлек, саулык, бәхет тулы күңел белән каршы алырга язсын. Рәхмәтлемен синең әнкәеңә, сиңа гомер бүләк иткәнгә, сиңа яшәү биреп, мине хисле итеп, тормышымны нурга төргәнгә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә, гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетемдә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә, гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетемдә. Рәхмәтлемен мәңге Ходаема, сине миңа насыйп иткәнгә. Еллар дәвамында, меңнәр арасында, сине миңа саклап йөрткәнгә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетем
булмас, мәхәббәтем булып килгәнгә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә. Гомрем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетендә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә. Гомрем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетендә. Гомрем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетендә. Хәзерге иң изге теләкләребез, иң матур музыкаль күчтәнәшебез, безнең яраткан коллегабыз, хезмәттәшебез, хәбәрчебез Луиза Булат кызы Шарафутдиновага багышлана. Луизабызны ихлас йөрәктән матур гомер бәйрәме, 30 яшы тулу уңаеннан котлыйбыз һәм иң саф хисләребезне юллыйбыз. Луиза Булат кызы 2013 елның 12 июленнән башлап Илеш телерадиокомпаниясында тырыш, намуслы хезмәтен сала. 6 елдан артык эшләү дәверендә ул үзен талантлы хәбәрче, чын иҗатчы итеп танытты. Аның тирән эчтәлекле хәбәрләре, сюжетлары телевизор караучылар тарафыннан җылы кабул ителә. Коллективыбызда ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәр ул. Гаиләсендә үрнәкле, яраткан тормыш иптәше, ягымлы, назлы, хәстәрчел ана ул. Луизабыз, сине яшьлегеңнең матур бәйрәме белән котлап, бер бирелгән гомер эчендә бар уйлаган уйларың, теләгән теләкләрең, максатларың тормышка ашырыр өчен адәм баласына иң кирәкле булганы сәламәтлек телибез. Һәр вакыт шат, якты күңелле булып, бүгенгедәй тормышны яратып яшә. Тормыш иптәшең Ринат белән озын, бәхетле, тигез гомер юллары үтеп, мәхәббәт җимешегез, кызыгыз, гүзәлне сау-сәламәт тәрбияләп үстереп, бәхетләрен, игелекләрен күреп, матур яшәргә язсын. Луиза, сиңа тагында эшеңдә зур уңышлар телибез. Безнең белән эш буенча мөрәҗәгать иткән кешеләр белән һәрчак шулай уртак тел табып, җылы мөнәсәбәттә булып, арытабыда янып эшләргә язсын. Тормыш күгеңдә балкыган бәхет кояшы мәңге сүнмәсен. Күңел түреңдәге якты йолдыз тик шатлыкларга илтә торган юлларны яктыртсын. Котлы булсын синең туган көнең, юлларыңа гөлләр сибелсен, киләчәкнең һәрбер көне сиңа бәхет, шатлык кына китерсен. Иң изге теләкләр белән сине яратучы, хөрмәт итүче Илеш телерадиокомпаниясе коллективы. Kütüplerle alasın, şotanlıklar kalasın, tileklerinin beylemin, tuğan günün beyremin, tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler, nasip bulsun, bəxtli kileşekler, tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler, nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Yaktı hiç günlerinde, beyrem tuğan gününde, dost tuğan yakınların, kutluy seni ul günde, tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler, nasip bulsun, bəxtli kileşekler, tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler, nasip bulsun, bəxtli kileşekler. Şatlanıp yaşa elle,
Яшәндә яшьтә әллә, җырлап биеп күңел ашык, күңелнең шундый мәллә. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Көтүпләрне аласың, шатланыплар аласың, теләкләрнең бәйләмен, туган көннең бәйрәмен. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр, насыйп булсын бәхетле киләчәкләр. Насыйп булсын бәхетле